Атом төш сугышынан соң исән калганнар бу сугышны кыямәт көне дип атый. Фәнни фантастика феноменын Абаттан 3D форматында кичерегез. Кем сине җибәрде? Син, ят. Әгәр яшисең килсә, минем белән бар. Син кешене юкка гына үтерергә тиеш түгел. Нигә? Мин терминатор. Hasta la vista, baby. Бар, хәзер үк. Иң бөек фильмнарның берсе. 2017 елда кинотеатрларда. Торма! Терминатор 2. I'll be back.